Венера Ганиева да жайын бушка үткәрми. Ул велосипед алган. Август башыннан отпускага чыктым. Бакча эшләре белән кайныйм. Чит илгә чыгарга вакыт юк. Җиләк җимешне эш итеп бетергәнче кыяр, помидор өлгереп җитә. Аларны кышка әзерләү, тузлау, урнаштыру белән мәшгульмен. Велосипед алдым әле. 3700 сумга. Хәзер көн дә кичләрен урамда йөрим. Вакытымны бушка уздырмыйм мин дигән Венера ханым туйлар ру сайтына.